2021 елның беренче ярты еллыгына газета-журналларга язылу кампаниясе дәвам итә. Шул җәһәттән хакимият бинасында подписка бүләк ит дип аталган хәйрия акциясе узды. Анда шәһәребезнең хакимият вәкилләре, оешма җитәкчеләре теләп катнашты. Район башлыгы Разиф Кәримов елдагыча әлеге хәйрия акциясеннән читтә калмады. Изге эштә катнашучылар ярдәме белән 28 кеше зәиф уклары һәм Новый Зай газеталарын бушлай алачак. Алар физик мөмкинлекләре чикле булган һәм өлкән яшьтәге кешеләр, аз керемле һәм күп балалы гаиләләр. Бүгенге көндә интернет сайтларга игътибар көчәя баруга карамастан, басма матбугатка язылучылар саны кимеми. Зәиф хакларны безнең районда бик күп укыйлар. Безнең ярты район татарча укый. Ул үзенчә кара бик әйбәт. Менә күптән түгел Марат Бутышта килеп киткән иде. Икенче районнарга караганда бездә газетны укыйлар. Аның укыгач шул татарча укып сөйләшергә ул үзенчә әйбәт. Язылу кампаниясе декабрь азагына кадәр дәвам итәчәк. Газетага редакциянең үзендә почта бүлекләре аша, шулай ук дәүләт хезмәтләре, tatmedia.ru порталлары аша язылып була. Физик мөмкинлекләре чиклеләрнең 10 көнлеге кыссаларында теләгән һәркем мохтаҗларны газетага яздырып, игелекле эшкә кушыла ала. Эльмира Шабрина, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.